Безнең республика, беләсез, алдынгылардан Рәсәйдә. Шулай булгач инде безнең бүгенге көндә генә булган менә бу коронавирус, пандемия дибез, безнең алга баруны әз-мәз генә туктатып торды. Шулай да, шулай да булмаса, бүгенге көндә безнең кабул ителгән программалар 2019 елны бик матур итеп эшләп бетердек, без аны төгәлләдек, нәтиҗәләре бик яхшы булды. И бүгенге көндә инде ул 50 программага якын, аның күләмнәре әз-мәз генә әйткәнчә кимеде. Менә бу ниләре, йорт янындагы договорларның ниләре әз әзрәк эшләнәчәк. Ә калган ниләр буенча промышленность һәм социаль яктан икътисадның үсүләр бүгенге көндә, сез белгәнегезчә, нинең алты айның нәтиҗәләре буенча безнең бюджетка керү керем 30 миллиардтан кимрәк булды. Шулай булгач, түләргә туры килә. Алла бирса, бөтенебез бергә матур итеп эшләсәк, бу әйтмешли, ни, президент әйтмешли, коронавирус үзе әкрен генә үләр инде, үзе әйтеп. Шулай булгач, безгә тырышырга кирәк, матур итеп яшәргә. Если саннарга килгәндә, 19 елгы нәтиҗәләр буенча безнең инде товар җитештергән региональ продукт акчалата күләме аның 2,5 триллионнан артыграк булды. Авыл хуҗалыгы продуктлары акчалата күләме 240 миллиардтан артыграк. Аларның үсешләре 2008 елга караганда 104 процентка артыграк. Бүгенге көндә безнең республика бу шушы нәтиҗәләр буенча җиденче урында, бөтен субъектлар арасында Рәсәйдә җиденче урынны тотып алып тора. Дүртенче урын авыл хуҗалыгы буенча, бөтен авыл хуҗалыгы буенча безнең җитештерелгән товар, продукт авыл хуҗалыгының 4,2 процентын кабул итә Рәсәй буенча. Бишенче урында без инвестицияләр кертү буенча безнең основной капиталга республикада, аның проценты Рәсәй буенча 3,3 процент кабул итә. Икътисад, промышленность җитештерү буенча без алтынчы урында барабыз Рәсәйдә. Аның күләме бөтен Рәсәй буенча 4,1 процент нәтиҗәләре 2009 ел буенча. Бу ваклап сату буенча бүгенге көндә без җиденче урында, аның проценты 2,3 процентка якынрак. И һәм инде безнең төзелеш тармагы бүгенге саннар 19 ел буенча 4 процент кабул итә. Шулай булгач инде әйтәсе килә, безнең республика бүгенге көндә менә бу үзебезнең 14 субъект арасында үзебезнең округта беренче урында. Инде менә бу эшләнгән эшләр 19 елда, аның нәтиҗәләре безгә матур итеп 20 елны башларга яхшы фундамент иде. Но әйткәнемчә, бүгенге көндә безнең инде нәтиҗәләр, ярты еллык нәтиҗәләр сезнең игътибарга средства нидә, газеталарда, телевидениедә бирелде. Шулай булгач, бүгенге безнең менә август бетеп килә инде. Алла бирсә, андый бик процентлар түбәнәю бик күп түгел Рәсәйгә бүтән субъектларга караганда. Инде әйткәнемчә, безнең иң бүген безнең республика экономикасына дөньясы, который влияет, татарча йогынты ясаган безнең инде нефть тармагы. Бүгенге көндә без менә без белгәнебезчә инде, безнең республикада нефть эшкәртү тармагы юк иде. Без бүген 23 тонна, 23 миллион тонна нефть эшкәртәбез. Без бүгенге көндә менә безнең 13, 29 малый компанияләр бар МФТ диде Актанышта кебек, Татнефть, именно шушы компанияләр без 37 миллион тонна нефть бүген нитәбез, табабыз. Әле инде сез беләсез, безнең елга 100 миллион, менә безнең рекорд 100 миллион иде. Ә бу инде сез беләсез, менә ОПЕК яңа булды, бер 3 ай анда алар киметтеләр, менә бүгенге көндә шушындый экономик чаралар булып, безнең нинең Россия буенча нефтьнең табышын без киметтек. Инде менә шушы бер-ике цифрдан әйтәсе килә. Кадерле якташлар, алдагы көндә миңа әйтеп китте инде, безнең үзебезнең республика матур эшләсә, безнең Россиядә матур булыр дип уйлыйсы килә. Чөнки сез әйткәнебезчә, без әйткәнебезчә, республика җитәкчеләре көчле регионнар булса, Россиядә көчле булыр иде. Бүгенге көндә инде сез беләсез, безнең алда бик сәяси мероприятиеләр. Бу инде безнең иң беренчесе менә Юнау әйтеп китте. Актаныш җирлегендә булачак 26 августта, 30 августта, июньдә 11-ннән 13 сентябрьдә сайлаулар башлана. Мин инде бер ике сүз әйтәсем килә, сез беләсез, безнең президентыбызның Рөстәм Нургалиевичның Россия президенты белән сөйләшеп, ул аны тәкъдим итте тагын срок, икенче срокка. Шулай булгач, без менә шушы бүгенге вакыйгалар, бүгенге менә шул нәтиҗәләр буенча аның Россия җитәкчеләре бик кабул итеп, безнең республиканы матур итеп эшләргә, нәтиҗәләргә аларның да бик күп мөнәсәбәтләре бар. Шулай булгач, инде мин әйтәсем килә, бүгенге көндә безнең ничек әйтергә кирәк, үзебезнең эшләнгән эшләр үзебездән тора. Шулай булгач, иң мөһим мәсьәлә безнең республикада бүтән субъектларга караганда, менә без инде олы яшьтәге кешеләр, безнең менә шушы матур итеп республика президенты, хакимият, дәүләт советы һәм җирле үзидарә руководитель җитәкчеләре матур итеп бергә бердәм эшлиләр. Аның нәтиҗәсе менә шулай дип уйлыйм. Бу безнең КПСС вакытында килгән ниләр инде, безнең опыт шундый. Инде менә безнең яңа үзебезнең Татарстанда без үзебезнең суверенитетны кабул иткәч, беренче президентыбыз үзебезнең якташыбыз һәм инде менә аның укучысы әйтергә кирәк, ул 10 ел дәвамында матур итеп эшләп, безнең экономиканы күтәрделәр. Шуңа күрә мин инде әйтәсем килә, бөтенебез матур итеп, чөнки монда җыелган кешеләр барысы да ул эшләр белән ничә еллар инде без шөгыльләнәбез. Мин уйлыйм, үзебезнең республика, Актаныш җирлегендә яшәгән кешеләр матур итеп менә шушы үзебезнең президентыбызны эшләрен кабул итәргә уйлыйм. Икенчедән инде безнең ул вакытта җирле җирләрнең депутатлары, 8 меңгә якын депутатлар сайланачак. Ансы инде үзегез белгән кешеләр, үзегезнең арадан чыккан кешеләр булачак. Сайлаучыларны да матур итеп сайлап, алдагы көннәр матур булсын өчен инде матур итеп эшләргә кирәк.